Үбә-үбә шәшләреңнән сыйпап, иркәләми икән куйнында. Утларында яндыра да икән, бозларында туңдыра да икән. Әй, усал да икән бу дөнья. Бер тәгәрмәш булып тәгәри дә гел тәгәри икән, туктамый. Чакрымнарың чакрым түгел аңа, елларыңны елга шутламый. Санап тормый икән юлларыңның тау-таш булмаганын, җайлысын. Михнәтләрен тәмләп ашата да, закускага бирә кайгысын. Әзмәвердәй батыр егетләрне талчыбыктай бөгеп елата. Бер мәртәбә яшәттерү өчен сынап карый икән унлата. Әй, усал да икән бу дөнья. Утларында яндыра да икән, туңдыра да икән бозында. Тик утына салып яндырса да, бозларында калып туңдырса да, һич туйдырмый икән бу дөнья. Ник туйдырмый икән бу дөнья?